Хәерле кич. Яңа ел белән бергә аның төп сорауы да якынлашып килә. Кайда, ничек каршылыйбыз дигән уй бу мәсьәләне ахырга кадәр сузып йөрүчеләрнең башына да килгәндер инде. Эзләнүләрегезне җиңеләйтергә ашыгабыз. Бүгенге көндә елның соңгы бәйрәмен билгеләп үтүдән инде яңалыклар, таләпләр, чикләүләр бар. Бәя яклары ничегрәк, корпоративлар буламы? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Яңа ел дигәч тә, бәйрәм дигәч тә нечкәлекләре күп икән. Укый торгач үземдә шуңа төшендем. Бәйрәм кәефләре китә башлады. Шуңа без төрле яктан килеп карарбыз әлеге мәсьәләгә. Иң беренче чиратта, инде әйтеп узам, яңа килгән кешеләр дә бардыр бәлкем, каршыгызда төймәләр бар. Зәңгәр төймәгә басып, сез килешүегезне белдерәсез. Мин дә кушылам бу фикергә дип. Ак нейтралитет билгесе. Монда инде битараф кешеләр булмастыр дип уйлыйм. Кызыл әйтер сүзем бар, яки бөтенләй дә килешмим дип, шулай итеп, миңа бер төрле күз кысып куя аласыз бүгенге әңгәмә барышында. Чаршыдан башлыйк җәмәгать. Яңа елның төп кәефен бүләк итә торган атрибут, ул чаршы әлбәттә хуш хисләре белән. Ничегрәк сойларга, нинди чаршы озаграк утыра, кайсының исе әйбәтрәк, иң беренче чиратта шуңа инде менә көннәре килеп җитте, чаршы куелмаган йорт калмаска тиештер инде бу вакытта. Кайсы чаршы иң кулай дип санала? Хәйле кич. Кулай чаршыны һәрбер кеше үзенчә үзенә яратканын, хушларагын сойлау ягын карый инде. Шуңа күрә һәрбер кешегә хуш исле дигәнне үзенчә сойлый. Наратында үзенең хуш исе була, яшел чаршының, ак чаршы, пихта дип әйтик инде. Шуңа күрә һәр кеше үзенең индивидуаль ягыннан сойлый. Кайсы заграк тора дигән яктан караганда нарат күбесенчә заграк тора, ылыслары коелмый. Шулай ук яшел чаршыны да, ак чаршыны да, һәм наратны да вакытын озынайтырга була, озынайтып була. Шул ни белән белгәнемчә чирәк алып, ком шуңа утыртып, и әзмәс су өстәп торсак, шулай чаршысы да, нараты да заграк тора. Без инде ясалма чаршылар турында бөтенләй дә сөйләшмибез. Белмим, аны коючы кешеләр бардыр инде ул әлбәттә. Тик шулай да чын чаршыга тартылабыз бит инде күбрәк. Ул чаршылар җитәме? Ул табигатькә зыян салмыйбы? Бөтен базарлар тулды ул чаршылар белән хәзерге көндә. Кайлардан киләләр, кайларда үстерелә алар, һәм теге ничек тораны контрольсез кисүгә карата берәр төрле теге кануннар бармы? Дөрес әйтәсез, бүгенге көндә ясалма чаршыга халык күбрәк агына дип әйтик. Шул ук вакытта безнең Татарстан Республикасына урман хуҗалыгына караган оешмалар чаршылар, наратлар үстерү ягын булдыралар. Махсус питомникларда, махсус чаршы плантациялары дип әйтик, шунда үстерелә. Но елдан ел чаршу сатып алу кимеп бара, күбесенчә халык ясалма чаршыга табына. Бәлкем ул бәягә бәйледер. Бәяләр күпмерәк йөри икән бу елга. Бәягә дә түгел, шуңа күрә бездә балаларга, кичкенә балаларга да инде зур яшьтәге булган кешеләрдә барбер көннән-көн чаршыны кимрәк нитү, зыян китерү ягыннан, шуңа күрә ясалма чаршыга күбрәк табыналар. Минем кебек матур булмаса да, якынча минем бийеклектәге чаршының бәясе күпме? Кайсыгыз әйтәләр? Илшат, чаршы алдыгызмы? Без инде ничә ел хәерле кичтә беренчедән ничә ел ясалма чаршы куябыз. Элек авылларда менә хәтерлим, авыл клубларында зур чаршы куела иде бит инде. Шуның буенча әйләнә идек, кыш бабай килә дигән шикелле. Буенча түгел, тирәли гафу итегез. Әйе, тирәли әйләнә идек, чаршы тирәли. Буенча бик күпкә китә ул. Хәзер инде ясалма чаршылар белән генә. Җайлы асат беренчедән 300 та бәясе. Әйткәнчә. Альбина. Безнеке дә шулай ук. Ясалма чаршы. Әйе. Бәттә бу сорауны бүтән бирмәй бит сезгә. Кызык түгел сезнең белән. Ясалма чаршы әйбәт бит ул. Кыелмый. Чистотасы юк. Яңа ел үтте дә, тагын коробкасына саласың да, кайда урын бар, идан астына төшерәсеңме, подвалыңа төшерәсеңме, җыясың да куясың. Җәе үтте, кыш җитте, тагын чыгарасың да яңа елда. Бер 10 көн тора бит инде ул, артык тормый. Нәрсәгә аның чыршыны әрәм итеп кисеп, исе өчен
Әзрәк кенә ботакларын апкайтып, матур иттереп, интерьер ясап куярга һәр кеше дә булдыра ала. Менә шулай. Һәрберебез хәзер җайлырак ягын. Шубы да әзрәк җайлырак ягын карыйбыз бит инде. Тагын бер җайлаштыру ул банкетлар, корпоративлар, менә ул рестораннарга барып җыелышып бәйрәм итүләр хәзер дип инде популяр дип әйтергә мөмкин. Ничегрәк быелга заказлар бармы, банкетлар җыеламы халык? Аллага шөкер, заказлар бар, но мин бит инде русча татарча алып барам. Мин белмим, минем коллегаларның ничек. Мин инде 18 яшымнан алып бара башладым. Башта инде Татарстанның халык артисты Лидия Ахметова, Альбина Айда, син бит инде мәдәният училищесын тамамладың, русчаң да әйбәт, татарчаң да инде ярар. И ул әйтә, әйдә алып бар ди. Әле күлмәгем дә юк иде, ул миңа үзенең күлмәген бирде, без шуннан бирле аның иптәше белән, тормыш иптәше белән, Ринат абый белән алып бара башладык. Ул вакытта размах бик зур иде, бик зур. Менә миңа анда 18-19 яшь булды. Андагы корпоративлар 200 кеше, 250 кеше. Менә хәзерге белән чагыштырганда әзрәк. И күбрәк солянкалар. Чөнки менә мин даже бүген дә менә тапшырдан соң мин корпоративка китәм. Бүген солянка 180 кеше. Анда инде мәсәлән стоматологический клиника 10 кеше утыра. Иннополистан килгән. Бу инде бер коллективка җыелу түгел, төрле коллективлар җыелу. Чөнки алай выгоднырак ресторанга да үзенә и шушы кунакларга да. Алар бит инде программа өчен алар айрым түләми, артистларга алар айрым түләми, шунда бөтенесе кергән. Вот шуңа күрә нәрсә әйтәсем килә, коронавирустан башлап 2020 елдан бирле кими башлады банкетлар, корпоративлар, и анда бик күп отменалар да булды, чөнки үзегез беләсез, бик күп кеше чирләде. Но менә Аллага шөкер, эш бар, Аллага шөкер. Илшат, бу яктан менә солянкаларга җыела башлагач, димәк инде ул кесәягы такрая, сояга дигән бер төрле фал дип аңлыйм инде мин. Экономия шикелләрәк инде. Альбина белән килешәм, дөрестән дә хәзер күбрәк шушы оешмалар бергә җыелышып, әйтик мәсәлән, ресторанга шалтыраталар. Шундый ресторан, без бүген сезгә киләбез, шундый көнне киләбез, безгә 15 урын калдырыгыз. Ярар, килеп утырдылар аерым бер өстәл белән, бер оешма. Менә бюджет якларыннан карасак, бюджет оешмаларына килсәк, аларның кызганыч быел юк диярлек мәҗлесләре, аларны кыялышмасам отменили рушайтсак инде. Оешма үзе эшләгән. Оешма үзләре барып ресторан белән белешәләр. Менә аерым инде алар үткәрмиләр. Ул гына да түгел әле. Менә хәзерге кешеләр әйтәләр, нет новогоднего настроения. Яңа ел кайфы юк дип әйтәләр. И үзегез бит инде ситуацияны да аңлыйсыз. Менә кайсы бер организацияларда бюджетны һәм гос учреждения аларга бөтенләй ярамый үткәрергә. Алар менә шулай әйтәләр. И нәрсә әйтәсем килә, вдобавок дигәндәй, впритык бронировать итәләр. Элек менә сентябрьдә уже син беләсең, декабрьдә ничәнче көннәрен эшлисең, менә хәзер менә бүген үк могут шалтыратырга, бүген сез кирәк дип. Бәясе күпме? Менә мин мәсәлән 31 көнне кинәт уйладым да ди, барып утырырга күпме акча булырга тиеш минем запаста? 9000 бер кешегә. Күпме? 9000. Кайсы ресторанда 9000? Аны әйтергә ярымсың, реклама була, мен анда эшләмим просто. Булай гына әйтәм, рестораннарда 15, 20 12, 9-на әле мин күрмәдем, ишетмәдем. Бер кешегә рестораннар 15-20 мең мин инде. Корпоратив? Миңа яңа ел бәйрәме, ул гаилә бәйрәме. Ул син аны гаиләңдә, балаларың белән, аныкларың белән, туганнарың белән рәхәтләнеп сөйләшеп, аралашып. Гаилә белән барырга 5 кеше белән барыгыз әле 15 меңгә. Анда бу артист килә, теге артист килә. Мин инде үзем юк, бай яшибез, Алланың биргәненә шөкер. Әмма бит һәрбер кеше бай яшәми. Анда бит простой кеше бармый. Анда бит бара акчалы кеше. Ул акчаны санамый бөтенләй. 5000 кеше, 6000 кеше, андый кешеләр бар. Менә безнең кебек кешеләр, алар уйлый, мин бер зарплатамны хәзер гаилә белән барсам, потом январьда, февральдә бер нәрсә ашамыйча ятам. 15 меңгә ул рәхәтләнеп январь буена ашап чыга ала. Һәр кеше одеялына карап аягын суза инде. 2000 3000 абышы көннәрдә 3000 Әлбәттә аңлашылай. 31 көнгә сүзне алып барабыз. Әлбәттә корпоративлар 2000 бер кешегә шулай бара, шулай. Без дә шулай эшлибез. Ләкин 20 мең дигән бәя хәтергә күбрәк кирип калды. Минем дус кыз быел менә бер каяда бармыйм, туйган рестораннардан авылга кайтам да, үзебезнең мәдәният йортына төшеп, лотерей уйнатканнарын карыйм, ичмәсәм, ул 15 мең акчаны мин дөрестән дә гыйнвар буе ашыйм дип, менә авылга кайтырга җыена, Аллага тапшырып, авыллар исән калса ярый.
Яңа ел бәйрәмнәренең тагын бер, инде чыршыдан, корпоративлардан һәм башкалардан тыш, әлбәттә, ул пиротехника. Шуңа инде сезгә карап торам, игътибар белән. Чыршы янәшәсендә булырга тиешле әйбер түгел бит инде бу бер караганда. Аның нинди нечкәлекләре бар дип әйтик. Нечкәлекләре шундый, чөнки бүгенге көндә безнең Татарстан Республикасының территориясендә кертелгән особо противопожарный режим, ул кертелгән безнең 19 декабрьдән алып 8 январьга кадәр, 25 елның 8 январьга кадәр. Шул карарда анда билгеләнгән, анда кара хәреф белән ак кагазга язылган, кая ничек нәрсә кулланырга бу пиротехниканы була. Кайсы якта ярамый икәнлеге билгеле әйтелгән. Без карасак, йортларга, многоквартирный жилые дома дип әйтик, без бик йортларга инде 30 метр кала, ягъни шәп атырга була. Если ул йортлардан китсәң. 30 метр, белмим, андый урын бар микән ул Казан шәһәрендә? Казанда бар микән, юк микән? Шуңа күрә шул карарны карап, бездә бит принято шул постановление буенча безнең Казанда билгеләнгән 4 урын. Ул 4 площадка бар. Шул карарда алар язылганнар, алар бүгенге көндә бар. Мен әйтеп китәм, ул Нижнезареченская дамба, Гаврилов урамындагы майдан, Березовая роща, поселок Мирный и Нәҗип Жиганов белән Петр Положников перекрестыгында. Бүтән җирдә салют җибәргә ярамый. Ну, бу официальный урыннар. Кая сез мөмкин җибәрә аласыз шушы салютны. Курыкмыйча шушы салютларны сез куллана аласыз, карый аласыз, рәхләп удовольствие получать аласыз үзегезнең салютларыгыздан. Бүгенге караганда караса сез дөрес әйтәсез, безнең Казан бит инде бик әйтик плотный застройка. Монда кая кулланырга? Ул пиротехниканы хәерте анда куллансаң, ул бит инде ракета чыгып берәүнең балконы жабык түгел, я форчкасы жабык түгел. Ау киркитте, шуннан соң яңа. 31 декабрьдә ишекләрдә булып кайсы вакытта шунда. Кайсы вакытта килеп тә берле атлар да нитә дә машинага да төшәргә мөмкин, машинада җанарга мөмкин. Чөнки бит инде белергә кирәк, любая пиротехника ул нәрсә? Потенциаль куркыныч. Потенциаль куркыныч әйбер. Әле ансы ярар. Ул бик тәни айтасым килә, әле әзрәк шәраб эчкәч, көч киреп киткәч, дәрт киреп киткәч, әле кулдан гына җибәрә башлыйбыз без. Кулдан гына җибәрә башлады. Безнең кул җәрәхәте пәйда була. Бармаклар юкка чыга, күзләр юкка чыга. Иң хәтәре инде безнең бит инде елны булды бит инде хәлләр. Әйтик бу 31 көнне булмады. 2 январь көнне яшь җегет кулланган пиротехниканы инструкциясын укымыйча кулланган. Чөнки уларны дөрес итеп утыртмаган. Пиротехника ауган. Пиротехника аугач янында баласы булган. Баланы кыткарам дип кулы белән каплаган. Ну, ул дөреслекән баласын кыткара. Кулы белән каплаган. Куллар пешкән инде, бармаклар җәрәхәт алган. Куллар шешкән. Ул күпме аны хәле пешүдә дә түгел аны хәле, аның хәтәре. Аның бит травма бар, ударная травма. Шортлаудан калган. Шортлаудан не травмала, просто ударная травма ала, ул бит кулны вообще может китәргә любой хәлгә. Бу якка әйләнеп кайтырбыз әле, менә салютлардан бик ерак киткәнче, менә 31 декабрьдән 1 январьга каршы төн дип әйтик инде әйме. 12 тулып 15 минутлар тирәсе, президентлар сөйләде, ашыйсын ашадык, йокым сорап утырабыз. Инде менә ятасы гына килеп тора торган шул вакытны бер заманны балкон каршында теге салютлар ата башлыйлар. Менә шулай ашуны китереп дип әйтик инде әйме. Бу вакытта кая мөрәҗәгать итәргә, кемне чакырырга һәм гомумән аңа беренче йогынты ясап буламы? Мында мен әйтер идем, йогынты ясап булмыйдыр инде. Бу вакытта барсы да яңа елны каршылап, барсы да үзе салют ата, яда булмаса телефоннан шалтыратып бәйрәм белән кытлыйлар инде. Бunda бик булган чыракларда гына инде яда булмаса балконга менә әйтеп үткәнчә килеп кергән чыракта гына монда шалтыраталардыр инде. Җаваплылыкка тартып буламы алай? Җаваплылыкка әлбәттә тартып була. Ну монда бит әле таба алмыйсың аны кем шартлатканын. Мәсәлән, шул ук балкон астында бер генә кеше шартlatмый, анында уннаган 20-ләгән кеше, аның кем аткан да кем шартлатканын табу бик авыр. Әлбәттә 15-20 ел белән хәзерге көнне чагыштырсак, бүген тәртип күбрәк. Бүген законы да катгый, сату урыннары да. Әмма дә ләкин ни аяныч, бүгенгесе көнне хастаханәләргә йөзләгән кеше бара әлегә инде монда официаль рәвештә аның официаль булмаган 1000-нән артыклап була. Кемдер кулын төшерә, кемдер анда дөрес шартлатмыйча күзенә әлегә кемнеңдер битенә ул инде бар. Аны бу анысы инде бүтән җаваплылык таләп итә торган әйберләр. Менә ул нечкәлекләре турында без рекламадан соң сөйләшербез.
Хайырлы кич, Таян Нуктасы студиясында туры эфирда киләчәк яңа ел һәм аны уздыру тәртипләре турында, ничкәлекләре турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Без пиротехника турында сөйләшеп алдык, шыршылар турында әңгәмә, корпоратив бәяләрен ишетеп шаккаттык әлбәттә. Әмма пиротехникага бәйле җавапчылык турында. Әгәр дә травма ала икән, кемдә кем, Алла сакласын, бу очракта инде бөтенләй башка яссылыкка күчәбез дип аңлыйм мин. Мында инде беренче башлап әйтергә кирәк администрация җаваплык инде. Мында инде 5000-нән 10000-га кадәр була инде ул. Әмма ләкин мин инде алда үтеп әйткәнчә, аларны башта бит әле табырга кирәк ул кешеләрне. Инде бик тә каты җәрәхәт булса инде, монда уголовная ответственность дип әйтәбез инде, анда җаваплылык күбрәк була. Монда бит инде очраклар бик күп булды. Россия буенча да бүгенге көндә рестораннар, менә андый корпоративлар уздыра торган урыннар, мәҗлесләрдә пиротехникага караш ничегрәк, тыелулар, чикләүләр бармы, бөтенләй бинага кертмәскә дигән әйберләр. Гомумән мин үзем һәр вакытта да анарга риза түгел. Менә туйлар үткәргән вакытта да, һәр вакытта да яшьләр бит инде шул пиротехника кулланырга дип нитәләр. Алып килмәгез зинһар өчен, кирәкми дип һәр вакыт каршы киләм. Рөхсәт ителми дип тыңлыйлар, Алланың рәхмәте. Инде яңа елда әлбәттә кулланалар инде аны. Яңа елда кулланалар. Алып килмәгез дип әйтсәң дә барыбер кулланалар. Монда тагы бер нәрсәне әйтергә кирәк. Монда бит инде рестораннарда, корпоративларда, ресторанда утырганда бит инде алар кулланмыйлар. Алар чыгып каядыр баралар, айрым җирдә ул пиротехниканы салютны аталар инде һәр чиракта да. Мен корпоративларда моны чыгып киткәндә, сезнең ул программагызда да бар. Сез беләсезме, менә Хромая лошадь ресторанында трагедия булды бит инде, бик күп кеше үлде. Шуннан соң менә бик күп мин сөйләшәм бит инде администраторлар белән, рестораннарның хуҗалары белән, кафеларның, алар бөтенләй менә хәзер запрет, бөтенләй юк диләр. Даже менә шәм ярамый. Кайсы бер ресторан, даже шәм менә теге бар бит инде обрядлар, зажигание семейного очага, гаилә учагы яндыру, менә аларны да бөтенләй ярамый. Бу ресторанның эчендә, әйе, даже ресторан эчендә кайсы бер ниләр рестораторлар запрет. Чөнки дөрес инде, һәрбер рестораторның ул бит иң беренче бизнесмен, а бизнесменның иң беренче нәрсә доходны җыгылтасы килми. Бәләсеннән башка бәләсеннән башкара, нәрсә бер шәм өчен күпме бәла аларга үзенә янасың шуңа җавап тапырга. Аны күп тамадалар организовать итәләр. Ничек инде менә шулай шәмсез, ни диеп, менә шулай мин даже шулай тамадалар белән дә каршы килеп, чыгып, без бит инде шулай гына, менә монда гына йөрәк ясыйлар әле. Мотор иттереп инде. Өйдә дә эшләнә, күрмичә калсаң ясап куялар, бөтен идәнең парафин була. Мин инде ул әйберләр белән күп эшләдем инде. Тамадалар иң беренчедән менә сез алып баручылар яшьләргә теге привлекать итер өчен әйдәгез булай эшләйбез, тегеләй эшләйбез дип сез әйтәсез. Без аны экранга күрсәтәбез инде. Хәзер бездә дә бит ответственность, чөнки алар бит инде эшләр. Аларга әйтергә кирәк. Юк, ярамый, рестораннар рөхсәт итми, мин өстемә алмыйм андай җаваплыкны. Кирәкми дип сезгә конкретно точка куеп әйтергә кирәк. Ресторанның хуҗасы белән яшьләр утырып яшәргә кирәк. Мин алдан ук сөйләшеп әйтеп куям. Бернинди дә парафинны, свечиклар, фейерверклар, аннары әле бенгальский огоньнар дип әйтәбез инде, бенгал утлары, менә аларны да рөхсәт итмим. Хәзер менә кимер бар дип әйтергә кирәк. Fire show күргәнсездер, йөрәкләрдән ясыйлар специально артистлар, алар киләләр. Мәсәлән, ресторан каршында яшьләр чыга. Урыны була и фаер шоу ясыйлар. Ушак кирәк булсан урында оештырып була. Алайда без яңа ел темасына әйләнеп кайтыйк, җәмәгать. Алайда менә пиротехниканы йомгаклар өчен бер сорау калды. Аны бит әле менә хәзер бәйрәм алдыннан кулдан сатучылар бар. Каядыр ирман белән китерүчеләр бар. Әлбәттә, бүгенге көнне махсус урыннары бар аның. Шуңа да карамастан, махсус урында бит аның бәясе 2-3 тапкыр кыйбатрак. Бүгенге көнне интернеттан ул аны 2-3 тапкырга арзанга табырга була. Шуңа күрә кеше сыйфатына карамыйча, бәясенә карап, бүгенге көнне аны интернеттан алырга тырыша. Интернеттан алган товарның аның беренчедән сыйфатын белә алмыйсың, икенчедән аның инструкциясе да булмаска мөмкин. Кытайдан кайткан аның иероглифлар гына булырга мөмкин. Шуннан чыгып, менә алда әйтеп үтте бит инде. Ул аны укыйсы килсә дә, ул аны укый алмый. Анда мәгълүмат юк. Аның патенты булырга тиеш, сертификаты булырга тиеш. Алар барсы да куелырга тиеш. Иң беренчедән һәрбер упаковкада ябыштырыла инструкция. Инструкция ябыштырыла рус телендә, казак телендә,
англис телендә. Если безнең Россиядә кулланыла икән, обязательно рус телендә булырга Рус телендә анда Обязательно булырга тиеш. Ул юк икән, бу инде шик дигән сүз сифаты. Бу шик дигән сүз Бу инде. шик инде беренче баштан шуннан Чөнки бит инде менә без, например, кибеткә сатып керәбез бит, сатып алырга, әйме? Пиротехниканы сатып алыр алдыннан безгә бит экранда күрсәтәләр, ул ничек ата. Безнең кулга бирмиләр пиротехниканы. Безгә күрсәтәләр, менә упаковкасы менә шушында яна. Син сатып алган вакытта сиңа сатучы сиңа бирә, инструкция кулыңа бирә. О мерах пожарной безопасности соблюдения. Син кул куясың, даже журналлары бар. Һәрбер сатучының, что син шул кибеттән сатып алдың, син кул куйдың, что син инструктор узда. Тагын бер нәрсәгә Патрон алганнан ким түгел. Патрон алганнан ким түгел, дөрес әйтәсез. Берәр нәрсә була калса, аларның камералары бар. Алар җаваплылыкны камерадан карыйлар, ул кайсы вакытта сатып алынган, нинди вакытта и ничек инструкция үткәргән, хәтта шул дәрәҗәгә килеп җитә, тикшерәләр. Инструкцияны биргәнме сатучы или бирмәгәнме? Әгәр дә ул инструкцияны сатып алучыга бирелмәгән чиракта, аны җаваплылыкка тарталар. Әгәр дә теге берәр нинди зыян килсә сатып алучыга, бирәләр. Ә менә интернеттан алганга бит аның эше нәрсә юк. Ул бер нәрсәгә җавап бирми. Аңлашылды. Монда Альбинаның күлмәгенә карап кына яңа ел кәеф эзләмәсәк инде хәзер шикләүләр. Махсус алдым передача өчен. Чөнки минем бөтен күлмәкләр озын, мәктән берәр коктейльне күлмәк кирәк, мәктән повод булды. Син турышка бит әле бүген. Рәхмәт яусын, әйе. Шәчне монда гына ясатты. Экономия. Шикләүләр дигәннән шыршы темасына әйләнеп кайтсак, шыршы операциясе дә бара бит әле бүгенге көндә. Ул нәрсәгә бәйле. Безне инде теге шыршыларны каян алырга дип сөйләшкән вакытта, авылда караучылар мыегасыннан гына елмаеп куйды инде, барып сатып алам хәзер дип. Нәрсәдән гыйбарәт кыскача гына әйтсәк. Әйе, дөрес әйттегез. Татарстан Республикасы Орман хуҗалыгы министрлыгында шыршы оператив профилактик чарасы бара. Ул шушы оператив профилактик чоры 20 декабрьдән алып 31 декабрьгә кадәр бара. Махсус булмаган җирләрдән сатып алмаган очракта бар шундый безнең затлар, кем кіріп өзінше орманнан алырға маташа деп әйтек инде. Андайлар елдан ел әзәйіп бара. Аларға шундай законсыз кису деп әйтек инде. Физик затлар үшін штрафы қаралған 3,000-нан алып 4,000-га кадәр. Хезмәттәге булган затлар үшін 20,000-нан 40,000-га кадәр. Юридик ниләр затлар үшін деп әйтек 300,000-нан алып 400,000-га кадәр. Алла сакласын. Менә шулай Шуңа да карамастан барыбер кисәләр бит. Һәм шуннан Аны бөтен кызыгы шунда бит. Адреналин кирәк. Билгеләп әйтәсез. Адреналин кирәк. Кисәтеп куясы килә. Рәхмәт иптәш майорга. Кисәтеп әйтәсез килә. Шул ук вакытта ущерб дип әйтик инде 5,000-нан артса, монда җинаят кодексы буенча Россиянең 260 статья буенча җинаяткә тартыла. Аңлашылды. Менә шулай итеп бездә романтик рухы бетә бара инде, страфларны ишеткән саен. Вакыт аз калып бара, яңа ел табынына тиз генә тукталып узыйк. Шакка туры шитен бит инде кешене. Концерт программалар белән дә, ризык белән дә бөтен кешенең бөтен нәрсәне ашап караганы бар. Быел нәрсәләр эшләргә була? Теге подшубы янына. Нинди генә ризык әзерләсәк тә, безнең традицион булган ризыклар куела инде ул. Иң беренчедән безнең пилмәнебез булачак. Холодец була инде, аннарысын шул зимний салат дип әйтәбез, шул ук безнең селит подшуба дип әйтәбез. Әлбәттә, алар янында нинди генә төрле салатларны ясасак та, һәрбер менә өйдә, һәрбер гаиләдә селит подшуба белән менә сез дә минем белән килешәсездер, зимний салат обязательно була инде ул. Әйе, каз инде әлбәттә, казны тутырып та ясыйлар, алмалар белән, кара җимешләр белән тәмле иттереп, менә иң әйбәте шул. Кайда киләсе? Килегез миңа, авылга кайтабыз, рәхәтләнеп фейерверкларыгызны килерсез. Адресын рекламируем. МЧСтан каз турында 31 көнне безнең эшебез күбәя. Чөнки безнең ханымнарыбыз, якыннарыбыз, әниләребез каз пешерә башлый. Иң беренче әйтеп китәсем килә, казны пешергән вакытта игътибар булыгыз. Каз мае бик яхшы жана ул. Кухняга ут каба, плитәләр жана. Пожалуйста, су сиеп кенә сүндерә күрмәгез. Сүндерә алмыйсыз су белән генә. Сибәсегез булса, я икенче таба белән каплагыз. Я булса берәр төрле җанмый торган берәр төрле чүпрәк белән каплап сүндерегез. Чөнки казларыгызны вакыт чыга җәмәгать. Хәзер Аллага шөкер, рукавлар бар. Хәзер акмый, майга ут капмый. Аллага шөкер. Тишле бага. Рукавы белән бергә шартлый гына күрмәсен җәмәгать. Яңа ел бәйрәме әлбәттә
Әлбәттә, безгә шундый матур кәеф белән килә торган, көтеп ала торган бәйрәм, ләкин бүген кунакларыбыз белән сөйләшкән сүзләрне мыекка шырнап куйсагыз иде, бигрәк тә пиротехника дигән вакытта балалар белән бик игътибарлы булыгыз. Җәмәгать, яңа еллар матур гына килсен дә, тыныч кына узып китсен. Киләсе очрашуларга кадәр. Зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә.